Синтугля мында киши бар кирпи. Назар Гүлнар. Тилбе. Синтугля нәрсәгә астында алып бирегез. Билбе. Калин Чечуевның «Желкенсезләр» пьесасы безнең театр өчен бик мөһим. Чөнки ул татар драматик әсәрләрдән иң әйбәтләрдән, иң камил әсәрләрдән дип санала һәм аның профессиональ сәхнәдә күптән булганы юклыгы әлбәттә безне дә тамашачыны да сагындыра дип уйлыйм. Менә 8 күренешләрдә бөтен татар тарихы, 20-нче гасырның бөтен татар тарихы тасвирланган, сурәтләнгән, күрсәтелгән. Һәм ул бер яктан бик бәрәтле әсәр, икенчедән ул бик кызык, аның сюжеты кызык, аның геройлары кызык, һәм аның төп мәгънәсе бик кызык дип уйлыйм. Бик зур вакыйга инде. Менә беренче тапкыр, бөтен театрның тарихын алсак, без беренче тапкыр менә рус режиссер, Русиядан килгән режиссер татар әсәрен куя. С Георгием Зурабовичем я работаю не впервые. Я начал с ним еще в русском ТЮЗе работать. Интересная работа была над Розенкранцем Гильденстерном «Мертвы». Сейчас вот еще раз я с ним работаю над спектаклем «Желкенсезләр» без витрил. Материал очень интересный, исторический. Здесь затрагивается очень временных промежутков очень много, начиная 1910 года. В продолжении спектакля затрагивается несколько переходных эпох в истории. И это, конечно, отражается и в костюмах, и не сколько в декорациях, а сколько в костюмах будет отражаться. Желкенсезләр спектакльне репетициялар бик кызык, бик күңелле бара. Әлбәттә, 20-нче гасыр башына кайту, ул гасырның сулышын тыю яңадан. Бу бик кызык. Репетиция бара. Утырыгыз, нигә басып торасыз? Рәхмәт. 1995 елда Марсель Абасалимҗанов куелышында барган шушы «Желкенсезләр» спектаклендә мин Даутны уйнаган идем. 21 ел узды, миңа шул Даутның әтисен Нуретдин байны уйнарга насыйп булды. Режиссер белән Георгий Зурабович Схыйрау белән без инде таныш идек, чөнки ул Ханума спектаклен безнең театрда куйган иде. Бездән да катнаштык. Шуңа күрә аның белән уртак тел табу безгә бик җиңел булды. Бу минем классик әсәрендәге беренче ролем. Ул Гөлнар роле. Ул Нуретдиннең абысыннан кызы дип без аны ачыкладык. Ул беренче 2 картинада була да һәм юкка чыга. Вот здесь. Можно вот здесь, конечно, когда он скажет. Да? Конечно, можно. 8-9 октябрьдә без сезне «Желкенсезләр» спектаклендә премьерада көтеп калабыз.